Дулкыннар, дулкыннар, мен аңлыйм бит сезне, мен сезгә ышанам. Сездәге дәрт безнең дәртләргә охшаган. Оның жырлары йөрәкләрдә шытып, ил кырында гына түгел, дөнья күләмендә чәчәк аттылар. Муса Җәлил истәлегенә багышланган чаралар шагыйрь һәйкәленә чәчәк салудан башланды. Бик кадерле бәйрәм безнең өчен, чөнки татарларны теге башка милләтләр дә шушы Җәлил аша белә бит. Чөнки аның шигырьләре бик күп телләргә тәрҗемә ителгән. Һәм бу безнең өчен дә, халкыбыз өчен дә бик зур горурлык. Аның патриотизм рухы белән сугарылган һәм мәңгелек кыйммәтләргә йөз тотып язган шигырьләре, алар bütün kişilik cəmiyyəti üçün bu şərtdə nindi konfessiyaga qarşı, nindi millətə qarşı barısında үз içində alğan. Шагыйрь истәлегенә чаралар Татарстанның милли музеенда дәвам итте. Муса Җәлил исемен аклаган моабит дәфтәрләре кунакларга тәкъдим ителә. Шагыйрь бөек ватан сугышы башлангач ук фронтка китә. 1942 елда дошман чолганышында калып әсирлеккә эләгә. Берлиндагы моабит төрмәсендә үлем җәзасы көткәндә дә фашистларга көчле нәфрәтен белдергән шигырьләр яза. Муса Җәлилнең туган иленә һәм халкына тугры булып калуын раслаучы моабит дәфтәрләрендә 93 шигырь тупланган. Шигырьләр татар телендә һәм алар шагыйрьнең кулъязмалары. Ләкин дәфтәрләрнең берсендә шигырьләр гарәп графикасы белән язылган. Герой шагыйрь Муса Җәлилне бүген 1 минут тынлык белән искә алдылар. Җәлилләр калдырган батырлык ул безнең һәрберебез өчен дә кисәтү. Һәм бүгенге ничек дип әйтим, һәр вакыт булгавыр хәбәрләр килеп торган заманда, безнең күршедәге илләр тынгысыз булган заманда, миңа калса бу безгә тыныч яшәр өчен кисәтү. Үтеп барам шулай урам буйлап, баратныда күрәм бер бала, звонокка үрелә, буе җитмәй. Аптырагач карап уйланага, мин балага киләм. Әллә мен звонокка буең җитмиме? Җитми шулдай. Кая үзем басыйм, бер нимә дим, әллә икеме? 5 ди. Басам бишне, шуннан бала иде. Абысы кай, нинди йөрәкле, әйдә качык тизрәк, хуҗа чыкса икебезгә дә бирер кирәкне. Беләсезме, менә шушындый шигырьләр балаларга яраклы, бала күңеленә керә торган, һәм олыларның йөрәгенә кереп җылата торган, уйландыра торган, моңландыра торган җырлар, шигырьләр авторы. Бүген Муса Җәлилнең музей фатирында 2021 елның аның исемендәге премия лауреатлары мәктәп укучылары белән дә очрашты. Муса Җәлил аның иҗаты безне тирәнрәк тагында кызыксындыра башлады. Камал театрында яңа проект буларак Муса Җәлил һәм театр дигән яңа спектакль чыгачак. Муса Җәлил тугай 116 ел тулу уңаеннан чаралар Казанда 17 февраль көнне дә дәвам итәчәк. Динәк Самдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.